Исәнмесез, эфирда пәнжі шәмбі күні яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алға таба қой бір темалар турында қысқаша. КамАЗ машинасында 10 тонна йөк, Төнья гаскәрләре группировкасына шефлык ярдәме җыйдылар. Яңадан елмайырга, тормышка шотланырга өйрәттеләр. Чаллы табиблары хатын кызның битен 30 кыйпылчыктан җыйган. Эмоцияләрен кире кайтардылар, яңадан күләргә, елмайырга, тормышка шатланырга өйрәттеләр. 5-нче шәһәр хастаханәсе медицина хезмәткәрләре Чаллылының 130 кыйпылчыктан җыйган. Исегезгә төшерәм, Зәп бистәсенең 17А йортында булган кот очкыч фаҗига бөтен Чаллыны тетрәндергән иде. Көчле музыкага түзә алмаган Ират төнге сәгать 2дә күршесеннән музыканы туктатуын сорый. Ачуы чыккан Ират аның күкрәгенә пычак кадый, нәтиҗәдә Ират вафат була. Иренә ярдәм итәргә чыккан Юлия Шарипованы да күршесе бик каты кыйный, башына типкәли. Хатын кыз аңын югалткач кына туктый. Аның хәзер үзен ничек хис итүе турында алдагы минутларда сөйләрбез. 5-нче шәһәр хастаханәсе медицина хезмәткәрләренә туры мәгънәсендә Юлия Шарипованың битен кисәкләп җыярга туры килгән. Шул ук вакытта тагын мимиканы торгызырга пациенттан күп санлы ваксынган урыннары булган. Здесь видно, что сломана практически вся средняя зона лица. Это полностью, скажем так, отделена от черепа верхняя челюсть. Сломаны многочисленные отломки скуловых костей. Нижние стенки орбит с двух сторон. Множественные переломы костей носа и также переломы скуловых костей. Мондый авыр җәрәхәтләрне хатын кыз узган елның 30 ноябрендә алган. Төнге сәгать 2дә Юлия Шарипованың ире күршесенә артык көчле музыка өчен кисәтү ясаган. Шуның өчен йөрәгенә үлемгә китергән яра алган. Агрессив Ират Юлияны да аяклары белән типкәләп кыйный, аның югалткан чыга башына һәм тәненә кыйный. 5-нче шәһәр хастаханәсенә аны бик авыр хәлдә китергәннәр. Медперсонал как родной приняли меня, и уже стоял вопрос о назначении операции. То есть врачи наблюдали, потому что травмы были очень сложные, очень серьезные. Я первое время даже ничего не видела, был очень сильный отек, и первое время я даже родных своих не могла увидеть. Операция 5 сәгать дәвам итә. Табиблар катлаулы бурыч үти. Операция барышында алар битне күп санлы өлешләрдән җыйганнар. Сөякләрне индивидуаль әзерләнгән титан пластиналар ярдәмендә тоташтырганнар. Пациентка борын формасын торгызу һәм турысынча борын сулышы элементлары белән синопластика башкарылган. Реабилитационные мероприятия мы начали комплексно. УВЧ-терапия, комбинированная лазерная терапия, парафинозакеритовые аппликации, ультразвук с ферменколом, массаж активно. Восстановилась и мимическая мускулатура лица. У нее улучшилось настроение, она стала у нас улыбаться, хотя вначале не получалось. 5-нче санлы шәһәр хастаханәсе табиблары алга таба пластик операция ясарга мөмкин булсын өчен йөзне максималь рәвештә торгызганнар. Алар биттәге сигезгерлек өчен җавап бирүче нервны да саклап кала алганнар. Юлия Шарипова үзе киләчәккә оптимизм белән карый һәм инде хәзер үк яхшы якка үзгәрешләрне билгели. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Тахир Бикметов, яңалыклар. Автоқала СВО зонасында сугышчыларга ярдәм итүен дәвам итә. Бүген Ярчалының мәйдан территориясыннан шефлык ярдәме белән чираттагы колоннаны җибәрделәр. Йөк Төнья гаскәрләре группировкасы өчен билгеләнгән хәрби хезмәткәрләр өчен иң кирәкле әйберләрне җыйдылар. Нәрсәләр икәнен Лилия Гатина белде. Майдан каршында иртәдән бирле эш кайный. Волонтерлар, башкарма комитет хезмәткәрләре, шәһәр советы депутатлары, эшмәкәрләр һәм битараф булмаган чалалар йөкне формалаштырды. Всех искренне, друзья мои, коллеги, соратники, благодарю за ваше доброе сердце, за ваше человеческое отношение к тому, что сегодня происходит с нашей страной. Помните, говорили, не дай Бог будет война. К сожалению, война идет. То, что мы делаем богоугодные дела, я думаю, что Всевышний это примет. Всем еще раз огромное человеческое спасибо. Бүтінігізге хізмәтік үшін шын көңілімнен бек зор рахмет.
КАМАЗ машинасында 10 тонна йөк, оның составына хәрби бурычларның нәтижелі үтәү үшін кереклі төзелеш материаллары, азык-түлек продуктлары, медикаментлар һәм башка бик күп җайланмалар керә. Шефлык ярдәмен җыюда шулай ук волонтер Мәдинә Мөхәммәтҗанова һәм аның командасы да катнаша. Ураза айында шундай біздің Рамазан, матур ураза айыбызда 102 килограмм чекшек ясадык кызлар белән, командабыз белән. Үземнең жительница Дилә Василовна тотмаш ясады, үй тотмашы. Аннан соң бүтән башка жителләрдәген дә кешеләрдәген дә китерделәр, сладкий әйберләр. Шуларны бuna барсына биреп җибәрәбез. Үзебезнең менә шушы гуманитарный Ишевский помощь дигән егетләребезгә барып җитеп, алар исән-сау кайтсыннар. Аларны көтәбез только җиңү белән. Шолымыр Нольмагдыев хәбәр иткәнчә, ул шулай ук махсус хәрби операция зонасына барысында хәрбиләргә шәхсән тапшыру өчен барачак. В очередной раз я собираюсь вслед за этим грузом поехать в зону специальной военной операции, но хочу сказать, что эта помощь морально нужна. Да, и материально важна, но и морально нужна, что тебя на родине не забывают, что тебя любят, что тобой гордятся, тебя уважают. Это помогает. Бу инде исвау башланганнан бирле 53-нче тапкыр ярдәм җибәрү һәм быел ел башыннан 3-нче тапкыр һәм шәһәр моның белән генә тукталырга җыенмый. Лилия Гатина, Тохир Бекметов, Яңалыклар. Иң яхшы хуҗабикә буларак соклануларын, комплиментлар алырга телисезме? Ул чагында сезгә халык ярминкәсенә барырга кирәк. Анда тәмле продукциядә, үзенчәлекле товарлар да, сыйфатлы кием дә, интерьер өчен әйберләр дә сатып алырга мөмкин. 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга килегез. Монда сез отаклы белорус кызылыкларын Камчаткадан 20 төр балык һәм кызыл улдык фермер түтәләрендә үстерелгән яшелчәләрдән тозлы ризыклар табарсыз. Мы всегда здесь покупаем, и продукты тоже хорошие, вкусные колбасы, там сыры. Таких фруктов, допустим, как здесь, не купишь нигде. Белорусское хозяйство, да, мне нравится. Их молочная продукция, сыры, колбасы. Крем тәмтумнары һәм тәмле табигый мармеладны алмыйча мөмкин түгел. Киселгә җиләк җимеш өстәлгән язгы кием коллекциясе хатын-кызлар өчен дә, ир-атлар өчен дә тәкъдим ителә. Матур сумкалар образда йомгаклау штрихы булачак. Понравились вещи ручной работы. Это то, что я люблю. Качественный трикотаж, хлопок. Мы приехали из Саратова. Все нам у вас нравится. Продукция очень хорошая. Детям купила клюкву, давно искала ее, что она вкусная, натуральная. Эко-товарлар хуҗабикәләрнең тормышын җиңеләйтәчәк һәм бу халык ярминкәсендә сатып алырга мөмкин булган әйберләрнең тулы исемлеге түгел. Килегез һәм үзегез күрегез 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильон. 20 мартта Татарстанда ураза бәйрәмен билгеләп үтәләр, кунакларны чакырырга, өстәл әзерләргә вакыт. Сыйлар табигый һәм тәмле булырга тиеш. Мондый продукцияны Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе күргәзмәсендә сатып алырга мөмкин. Сезне Green сәүдә үзәге 1-нче кат адресы буенча көтәләр. Үзәк керү урыны. Ураза бәйрәмендә гаилә белән җыелу, тәмле өстәлләр әзерләү гадәте бар. Туганнар һәм якыннар өчен сыйларны Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә табарга мөмкин. Майлы балык, тунец, палту, Сөләйман балыгы, ерак көнчыгыштан килгән өчен кызыл улдык. Кунаклар сезнең кунакчылыгыгызны лаеклы бәяләрләр. Часто покупала, конечно, приходила. Вот и сейчас приехала. Завтра праздник. Вот для родных буду готовить, накрывать стол. Мы из Мензелинска. Специально приезжаем за рыбкой. Очень вкусно. У нас внучка любит бутерброды с рыбкой, поэтому мы для нее еще стараемся. Я сегодня не первый раз уже здесь. Нам очень нравится на бутерброды. Все любим. Тем более весна. Хочется витаминов. Гурманнар да, балык яратучылар да көнчыгыш затлы ризыкларын үз зәвыклары буенча табачаклар. Бирдә 35 төрдән артык затлы балык сайлап алырга мөмкин. Ассызлы, кайнар һәм салкын су белән ысланган бу очракта ул бары тик чия, зирек алмагачларның табигый утынары төтенендә генә ысланган. Кызыл улдыкны татып карарга кирәк, ул шома белән тозлы, тәмле һәм файдалы. Смотрите, прям зернышко к зернышку, крупная, зернистая. Шикарная икра, всем рекомендуем, детишкам, беременным. Очень вкусная, богата витаминами, микроэлементами. Буквально 1-2 бутербродика, энергии хватит на целый день. Ерак көнчыгышның тәмле затлы ризыкларын алыр өчен Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсенә килегез. Ләкин ашыгырга кирәк, сезне 21 мартка кадәр көтәләр. Green сәүдә үзәге 1-нче кат үзәк керү урыны.
Бұл сізге жеткересі соңғы мәғліметі біз еді. Мен Роза Хабибуллина сіздің білін сау болашам, исән сау болағыз. 17 по 29 марта долгожданная продажа всероссийских товаров. Одежда, обувь, продукты питания. Отличное качество по отличным ценам. Площадь УДК КамАЗ. Челны, встречай свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. Все от производителя. С 16 по 21 марта. ТЦ Грин. Центральный вход.